Ошо көндәрдә Иглин районында булган юл фажигаһы бөтен республиканы тетрәтте. Авария һөҙөмтәһендә үҫмер ҡыҙҙың ғүмере өҙөлдө. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Республикала юл хәүефһеҙлеген тәьмин итеү буйынса ниндәй саралар күрелә? Бөгөн ошо хаҡта һөйләшербеҙ. Программабыҙҙың ҡунағы юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы өлкән инспекторы, полиция майоры Ленар Зинноров. Ленар Шамилович, һаумыһығыҙ. Ысынлап та Иглин районында булган юл фажигаһы бөтен республиканы тетрәтте дип әйтә алабыҙ. Үҫмер баланың ғүмере өҙөлдө. Водителгә ниндәй яуаплылыҡ ҡаралған? Әле тикшеренеү эштәре ниндәй кимәлдә? Әйтергә кирәк, чынлап та бу безнең республика өчен бик ауыр хәл булды. Чөнки шушы исерек водитель юлда берничә баланы бәрдерә. Бер вакытта дип әйтергә кирәк, 4 бала автомобиль астына үләгә зыян күрде. Шуңа күрә кызның инде травмалары авыр булып чыкты. Ул шул авария урынында һәлак булды бит инде. Тагын да 3 бала төрле травмалар алырга мәҗбүр булдылар. Шулар арасында бер малай дип әйтергә кирәк, үсмер, ул бүгенге көндә Уфа шәһәренең 17-нче больницасында ята, дәваханасында. Аның бер кулы, бер аягы сынык. Аның хәле бүгенге көндә әле әйбәткә табан инде. Шуны әйтергә кирәк, әлеге вакытта иң беренче чиратта безнең авария урынында дип әйтергә кирәк, водительгә осветительствование үткәрдек, аның истерек икәне ачыкланды. Ул безнең прибор дип әйтергә кирәк, приборга өргәндә алкотестерның анализы аның 1/700-дән артык дип әйтергә кирәк, шушы 1 литр дип әйтергә кирәк воздухта аның шушы алкоголь булуы ачыкланды. Бу бик күп. Мындай вакытта дип әйтергә кирәк, водитель юлда булганда ул үзен контрольдә тота алмый. Бу шуңа күрә дә бәлки ул юлда барган, шушы җәүлеләрне күрмәгәндер дип уйларга кирәк. Гаебен танымы? Әлеге вакытта ул үзенең гаебен дип әйтергә кирәк, таныр дип ышанып калабыз, чөнки ул кичә без аның белән сөйләшкәндә дип әйтик, ул исерек иде. Ул аңларлык хәлдә иде. Аңларлык хәлдә түгел иде. Шуны әйтәсе килә. Үкенес. Шуңа күрә әлеге вакытта аның белән инде Следственный комитет хезмәткәрләре эш итә. Суд булачак, һәм дә инде суд карары буенча аңа 5 елдан 12 елга тиклем дип әйтергә кирәк, төрмә булырга мөмкин. Водитель такси хезмәткәре булып сыкты. Шулай бит, бу яһәттән такси хезмәте нинди комментарий бирде? Такси хезмәткәре дип әйтергә кирәк, ул үзе шулай дип әйтте инде, автомобиль, чөнки аның шушы Уфада бик зур компанияларның берсеннән булып чыкты. Безнең белүебезчә инде ул автомобильне арендага алган булган, һәм шул арендованный дип әйтергә кирәк машинада үзенең дип әйтергә кирәк бизнесын алып барган инде. Ләкин күрүебезчә ул медосмотр үтмичә, автомобильнең җиренә җиткереп документларын оформлять итмичә юлга чыгып йөргән булып чыкты. Гомумән бына шундай такси хезмәттәре тикшереләме? Ул чөнки без бына такси сакыртабыз, уларга ышанып ултырып китәбез. Кем бездә йөрөтә? Бу яһәттән тикшеренү эшләре бармы? Әйтергә кирәк, бүгенге көндә такси чакырткан вакытта без дип әйтергә кирәк инде 100% шушы таксиның водителенә ышанырга ярамый. Машинага утыру алдыннан булса да, аның йөзенә карарга кирәк, аның нинди хәлдә икәнен карарга кирәк. Чөнки без менә быел дип әйтергә кирәк, ел башында шушы таксистлар белән профилактик мероприятиялар алып бардык. Бер көн эчендә 100 такси водитель тикшерелде. Шуларның арасында 80-нән артыгы дип әйтергә кирәк, административ постановлениелар, административ штрафлар язылды. Булар арасында дип әйтергә кирәк, алар җиренә җиткереп үзләренең документларын оформлайтмыйча юлга чыгулары, автомобильләренең техник яктан дип әйтергә кирәк, документлары да җиренә җиткереп тәртипкә китерелмәгән булган. Эскән килеш утырышлар бар инеме? Ишкән килеш утырган водительләр чорама, ләкин бер водитель бар, ул чит илдән килеп, монда эшкә урнашып, аның водитель таныклыгы безнең Россия дип әйтергә кирәк, таныклыгына ярашлы түгел иде.
Шул вакытта еш кына социаль селтәрләрдә без күреп торабыз, кулланучылар такси хезмәткәрләренең шәп йөрүенә зарлана. Бу яһәттән нисек контроль бармы? Контроль бар, әлбәттә, бүгенге көндә бит инде безнең юлларда бик күп камералар барлыкка килде. Бу безнең националь проектлар буенча да һәм дә инде инспекторлар да бик күп дип әйтергә кирәк шушы категория водительләргә игътибар итәләр. Аларны туктатып документларын тикшерәләр, аларның пассажирларның документларын тикшерәләр һәм дә инде иң беренче чиратта шушы автомобильләрнең салонында булган балаларга игътибар итәбез. Кала ара юлларда уларның такси хезмәтләре буенча, пассажирлар ташуу буенча бу яһәттән контроль көчәйде дип әйтә алабызмы? Әлбәттә, бу яктан инде безнең контроль көчәйде, чөнки безнең белүебезчә бит инде бу категория ларгусларга керә бит инде, алар менә озын юлларда көнне 1-2 рәт дип әйтергә кирәк, круг ясый торган маршрутта йөргән бит инде водительләр, алар варуына карамастан кешене тутырып йөриләр, алар Һәм автомобильдең нинди хәлдә икәнен дә без белмәйбез. Әлбәттә, күбесенчә инде безнең нинди проблема барлыкка килә, автомобиль салоны эчендә булган пассажирлар водительне күбрәк яклыйлар. Алар инде я без туган дип, я инде безнең дус дип, алар водительне яклап калырга тырышалар. Бу сорактан инде куркыныч хәлләргә килеп иткерүе без белеп торабыз. Шулай шул яңалыктар хезмәтеннән. Шулай ук тагыла бер фажига буенча һезнең комментарийда ишеткә килде, чөнки яңалыктар тасмаһында күрдек, М5 трассаһында Башкортстан республикасында яшәүчеләрнең катнашлыгы менән шундый зур фажига булган. Нинди комментарий бирә аласыз? Әлбәттә, без моның турында ишеттек. Бу инде безнең күрше Чиләбе өлкәсендә булган хәл бит инде. Монда йөкле машинаның тормозлары отказ иткән дип әйтик бит инде. Эшләмәүдән шушы барлыкка килгән авария. Шуңа күрә йөкле машина дип әйтергә кирәк, йөкле машина белән бәйле авариядә 2 кешенең гомере өзелеп, һәм бик күп кеше травмалар алырга мәҗбүр булдылар. Йөк машинаһының тимәк тормоз системаһы эшләмәү аркасында килеп сыккан бу. Беренче вариант шул тикшерүләр буенча шулай ди. Юл фажигаһының шундый зур трассалардагы юл фажигаһының төп сәбәбе нимәләр дип әйтә аласыз? Әлбәттә, иң беренче чиратта водительләрнең көне буе эшләү. Алар арыйлар. Бигрәк тә җәйге вакытта бит инде вакытлыча ял итмәү, андый дип әйтерлек шундый кызу эссе погода йөрүләре бит инде һава торышында да аларның кайберсенең организмында арырга мөмкин. Икенчедән Чөнки монда бу видеонан күрүебезсә, бары тик тормоз системаһы эшләмәү генә дип гаептәүгә генә бару мөмкин түгел. Чөнки водитель монда сынлап та ниндидер аңлата алмаслык хәлдә булуы ихтимал шулай. Әлбәттә, һәрбер фаҗиганы, юлда булган аварияны ул җинтекләп тикшерү алып барачак. Шуңа күрә ул инде тикшерү нәтиҗәсендә генә кирәкле дип әйтергә кирәк, белгән органнар комментарий бирәчәкләр. Шулай да юл фажигаларына әйләнеп кайткан сакта видео күзәтүләр куйды республиканың юл селтәрләре буйлап. Нисектер кәмене дип әйтә алабызмы бына ошондый саралар һөҗүмтәһендә? Бүгенге көндә безнең һәлак булган кешеләр аварияда саны үткән ел белән чагыштырганда әзәйде. Шуны әйтергә кирәк. Бу инде комплекслы эшләү алып барабыз бит инде безнең республика җитәкчесе дә моңа бик күп игътибар итә, һәм дә инде бик күп ведомстволарда әлеге вакытта бергә кушылып шушы проблеманы хәл итәр өчен эшлиләр. Шуңа күрә шуны әйтәсе килә, әлбәттә аварияларның саны кәмәде, һәм һәлак булучыларның да саны кәмәде, кабатлап китә. Бу инде камералар барлыкка килү һәм дә инде юлда инспекторларның күбрәк шушы тизлекне арттыру, каршы юлга чыгу һәм дә исерек водительләр белән көрәшеп бару нәтиҗәсе дип әйтәсе килә. Шулай итеп, водительләр һәм яшьләр арасында юл мәдәниятен күзәтүчеләр арта дип әйтә алабыз, димәк. Дөрес. Яйгы каникул
һәм ул айрыуса балалар өсөн хәвефле осыр дип әйтәбез. Был очракта ата-әсәләргә һәм балаларга ниндәй кәңәшләр yetkерәгез? Беләбез, һез укучылар менән, мәктәп укучылары һәм балалар менән гомумән эшләйһегез, әмма быел пандемия аркаһында бындай сорашулар булманы. Бу яһәттән ата-әсәләргә кәңәшләрегез ишеткә килә. Очрашулар булмады дип әйтү ялгыш булыр. Һуңгы осырда бәлки. Соңгы без дистанцион дип әйтергә кирәк, укуга күчү белән biz toga da aktivrak bağlar bilen işli başladık. Demek soruşlar bulup durdu. Soruşlar bulup durdu. Çünkü elekiki vakitte de beytik, eğer de bizim inspektorlar her bir mektepke, her bir avulga bir barıp ciddi olmasalar, bugünkü günde alar barsa da distansiyon rəvişdə her bir bala özünün yurtunda ota-anası bilen, şu bizden ütkərgən inspektorların derslerinde aktiv qatnaşıp konkurslar uyuşturuldu bitinde. Onlar bilen meşgul olup, onlar yol kagidələrin bir vakitte de yol kagidəlerinden üzülmediler diye ettirek gerek. Şınapta bugünkü günde bizim büyük profilaktik meropiyatiyalar olbarıla yol hareketi xavfsizligi devlet inspeksiyası tarafından biz indi Məğarif Ministerliği bilen birlikte şu meropiyatiyalarını olup barabız. En birinci şiratda yolda ihtibar bağlar degen aksiyalar olup barabız. Bunda indi Onlar үйдө болганда biz көбүсүнчө şu leksiyalarga, derslerge, türlü viktorinalarga ihtibar etsek, әлеге вакытта инде biz өзүбүздүн ихтибарыны юлда болгон велосипедде болгон балаларга һәм да инде ota-analar автомобиль салонунда аларны дөрүс йөртсөн үчүн деген акциялар үткәрәбез. Бuna шундай аңлатуу эштәре һөҙөмтәһендә балалар һәм үҫмерҙәр ҡатнашлығындағы авариялар һаны, юл фажиғәләре һаны кәмене дип әйтә алабыҙмы? Әлбәттә, мындай сон белән бик дип әйтергә кирәк, маҡтанасы да килмәй. Чынлап үткән йылның 5 айы белән чагыштырганда безнең берникадәр балалар белән бәйле аварияларның саны кәмеде. Әйтергә кирәк, балалар үзләре юл кагыйдәләре бозган, алар гаепле дип менә безнең категория бар бит инде статистикада, аларның саны кәмеде. Әлеге вакытта менә безнең шушы 5 бала гомер өзелде, алар барса да дип әйтергә кирәк, 4-се шулар арасында пассажир булып чыктылар. Алар белән бәйле аларның гомере, ата-аналар, алар дип әйтергә кирәк, гаепле аларның гомер өзелүгә. Мин инде кичә булган Иглин районында булган аварияда шынапта исерек водитель бит инде менә шушы халак булган баланың гомеренә гаепле дип әйтергә кирәк. Водительләрҙең һәм йәүлеләрҙең ошондай игътибарлығы һеҙҙең эшмәкәрлек арҡаһында арта дип әйтә алабыҙ. Тимәк, был һеҙҙең эшегеҙҙең һөҙөмтәһе. Әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен полиция майоры Ленар Зиннуров менән бергә еткерҙек. Юлдарығыҙ хәйерле булһын.